беренче уразам, ул әлбәттә аңлы рәвештә, ул менә хәзер кияүгә чыккач, үскәч булды бит инде. Тик аның беренче ураза тотуларым менә шул кичкенә вакыттагы истәлекләрем минем әни тота иде инде ураза, һәм аның менә сөйләгән кызык кына тарихы бар иде. Безнең дәвәни дә тота иде, мин дәвәниемне күрмәдем. Ул заманда әле бик ураза тотырга ярамаган бит инде, шундый вакытлар булган. Дәвәни, кайнат дәвәним, шулай качырып кына ураза тотырган булган һәм капка төбенә ишек алдына чыгып инде янәсе симәнке чиртә торган булган. Халык белмәсен дип менә, ураза тотканымны белмәсен дип. Һәм ул вакытта сәхәргә дә бит әле утларны йортта бит, авыл йортында утларны кабызмаганнар, шәм генә кабызып, шыпырт кына кеше күрмәсен, сәхәргә торганны сизмәсеннәр дип, менә шыпырт кына тота торган вакытлар булган шул. Менә шуларны сөйли иде әни. Әни дә тота иде, аның кышкы айларда тотырга җиңел икән дигән сүзләре истә калган шулай. Күрәсең, ул инде ул вакытларда мин тотмый идем. Ул безнең күңелләрдә булган, сеңгән, калепләрдә булган, шуңа да инде үскәч аңлы рәвештә тота башладым уразаны. Чынлап та кышкы айларда җиңелрәк инде, җәйге айларда вакыт озынрак булса да, тик анда да менә ниндидер икенче сулыш ачыла дип әйтимме соң инде, анда да Аллаһы Тәгалә җиңеллек бирә. Беренче вакытларда тотып кына караганмындыр, аннары соң ничектер камилләшергә кирәк бит, тагын укыйсың, кешеләрдән сорыйсың, менә нәрсә эшләргә ярый. Иң беренче менә минем шундый сорау туды: доганы башта укыйлармы, әллә су эчеп куялармы? Әллә киресенчә башта су эчеп куйып аннары соң дуга укыйлармы? Шундый сораулар туа бит. Аннары соң шул хәзрәтләрнең сөйләгән видеоларын карап, үзем сораулар биреп, китаплар укып, тагын да камилләшергә омтылам. Камиллекнең ишеге юк. Ул бит бар бит әле ул шундый бәхет нәрсә ул дигән мәңгелек фәлсәфи сорауга җавап эзлибез бит инде без бөтенебез. Менә бәхет шул түгелмени инде ул, ураза тоту.